келіп жеткен екен. Әминсіз нешеде қалғанмын. Шул аз гына вакыт ішінде де хисләремне түгеп салганмын. Мин үзем дә белмим, каян гына тулып ташы минем күңелләр. Нәрсәгә генә кагылсам да шигырь. Үзләре бик начар түгелләр. Мин аңладым, минем җаным, пышылды ел йөрәк хисләрен. Мине бераз гына тибрәтсәң дә, ташылып китә икән кичләрем. Үкеләсәм, тотынам язарга. Рәнҗетсәләр дә язам, туктамый. Күбрәк сөенештән, шатлыктан күңелләрем бер дә бушамый. Бушамасын. Минем өчен шигырь җан азыгы, минем мендәрем. Төннәр буе шул мендәрләргә сөйләп чыгам бөтен серләрем. Менә әле дә ачтым серләремне. Сез барысын хәзер беләсез. Минем ачык булган йөрәгемне, минем уч төбедәй тоеп торасыз. Автор Гөлнур Шакира.